Ильяс Халиков. Ильяс Халиков, встречаем. Айликиш, ассаляму алейкум, рахматуллахи варакату, хурматте дин кардашларыбыз, хурматте милләттәшләребез. Сезгә Аллаһ рәхмәт әйтәм, шундый матур кешеләрдә җыелып, менә мондый мәҗлестәр бәйрәмен оештырганыгыз өчен, һәм оештыруга булышканыгыз өчен. Әлбәттә, менә шушы ак хөрмәттә, шушындый матур түбәтләрдә матур торабыз, барыбызда. Сөенәбез. 20-30 40 50 еллык булып әйтәм, безнең бу әйбәт төшебезгә дә кермәгәндер, чөнки күрәбез менә үзебезнең жасыларыбызның нинди хәлдә шушы халык иҗатын эзләп йөреп, аларны халыкка өйрәтүләр. Ә менә безгә яшь буынга менә шушылай сәхнәгә чыгып, ялтан ак киемнәребезне киеп, инде шушы матур җырларны җырларга булды. Без бик бәхетле. Һәм менә мин үземне үземә дә бүген нәтиҗә ясыйм. Үземә дә инде теге кредит карагында Аллаһка шөкер безнең эшебезне һәм безнең киләчәгебезне дәвам итүчеләр безне Аңлашулар хәл иткән саен арталар икән дип, инде бу конкурста катнашсын да килмәгән иде. Ничектер аннары туры килеп катнашырга инде, гафу итәрсез. Мин сезнең башыгызда үзебезнең пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә нең мәүлидинә багышланган мәүлид китабыннан әзгенә булса да сезгә өзекне җырлап китәсем килә. Һәм бу мәүлид бәйрәмнәрендә инде бик еш кулланыла торган нәҗәт, рәхим итеп тыңлагыз. Rasulullah namazga ol, başındadır anın başı. Ümmeti ümmeti diye, ağadır gözünden yaşı. Ümmeti ümmeti diye, ağadır gözünden yaşı. Tudu Mekke Дүшәмбе көн 12-нче сәхәр вакыты иде таң алдында. Рәсулулла бырақлары, көмештән дәрігі яқлары, ихласты дәрігі әмәлі қылық, біз бұл дүния қонақлары, ихласты дәрігі қылық, Biz bu dünya kunakları Resulullah bırakları Kümüşten deri kıyakları İhlas bilen divanlığı Biz bu dünya kunakları Salavatlarla kuşarız Salavatların bergenler Cennet işi Салаватлар әкмәгеннәр, Жәннәт ишеген ашаламаслар, Салаватлар әкмәгеннәр. Рәсулулла намазда ол, Башындадыр аның тажы. Өммәти, өммәти дие, Ағадыр күзеннән яши. Ümmeti ümmeti diye Ağadır gözünden yaşır